Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Өмә сезонына нокта куелды. Онкология диспансерында укытучыларны тикшерделәр. Республикабызда бөтен дөнья татарча диктант акциясе узды. Қолабызда өмә сезонын яптылар. Яз көне башланган чистарту акцияләре гадәттәгечә Қолабыз оешма предприятиеләре коллективлары тырышлыгында уза. Бу юлы да Әлмәт кышны чиста каршы алсын өчен бер кешеләр тырышты. Рәдифә Нигъманова дәвам итә. Кайчандыр әлеге урында Әлмәт җылылык челтәрләре предприятиесенең котельный була. Котельный эшләрен тукталгач, аны сүтеп аталар, аның урынына менә шушындый чүплек өеменә әверелә. Бүген биредә өмә бара. Әлеге чүплекне юк итүдә Әлмәт шәһәр автомобиль юллары идарәсе коллективы тир түкте. Кайчандыр бина булган фундамент өрәңгү сентеләре белән капланган. Араларында әлбәттә көнкүреш калдыклары да җитешле. Барысын да җыярга йөк машиналарына төяп түгәргә кирәк. Гәрчә бу территориядә гаражлар булса да, өмәдә катнашучылар арасында хуҗалары күренми. Культураны арттырырга кирәк. Һәр кеше үзенең гаражы кырында җыештырырга тиеш. Даже благоустройство правилары буенча безнең Әлмәттә һәр кеше үзенең гаражы кырында 20 метр расстояниесында үләнне кәсит итәргә тиеш, шуп җыеп чисталыкта тотарга тиеш. Мондый өмә нокталары берничә, һәрберендә җаваплы коллективлар билгеләнгән. Монда Агуат эшли, юлның икенче ягында гына департамент развития шушындай ук җирләрне чистарта. Анда Поросельдә шуптә җыялар, Поросельдә убирательләр. Водоканал белән троллейбусное управление эшлиләр. Шевченко 135 общагалар артында, анда тоже бик күп шуп җыелган. Һәм управление культуры белән управление спорта водохранилищены чистарталар. Кайбер коллективлар билгеләнгән территорияләрен алдан ук җыеп куйган булса, уку йортлары коллективлары мисал өчен һава шартларын исәпкә алып, үз территорияләрен баш көн тәртипкә салачак. Рәдифә Нигъманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Карабашта Татнефть төркеме гаиләләре өчен уздырылган Ярат гаиләне беренче гаиләләр фестивале кысаларында Карабаш сусаклагычына карп балыклары да җибәрелде. Теләге булган һәр бала һәм әтияне үз куллары белән кило ярымнан 3 килога кадәр авырлыгы җиткән балыкларны суга җибәрә алды. Экологик чара кысаларында барлыгы 500 баш карп җибәрелде. Белгечләр сүзләренчә, Карабаш сусаклагычында бай азык базасы бар. Нәкъ менә карп теләсә нинди мөхиткә җайлашырга мөмкин һәм бу факторлар табигый популяцияне торгызу, арттыру өчен идеаль шартлар тудыра. Татнефть более 10 лет ежегодно выпускает рыбу, очищает водоемы и берега в рамках своей программы по сохранению экосистем водных. Только за 2 прошедших года мы выпустили 500 тысяч рыб. А сегодня к программе присоединяется и Татнефть Забота. Ел сайын яз көне 300-400 граммовый карпларны алабыз, монда җибәрәбез Нептунда. Күз көне алар килограмм ярымнан 3 килограммга кадәр үсәләр. И без аларны монда Карабаш суына җибәрәбез. Җәй көне алар неприхотливый шундый, ашарга күп сорамыйлар. Болай белән ашатабыз аларны обычно. Шулай көз көне җибәрәбез. Қолабызның онкология диспансерында хатын-кызлар өчен профилактик тикшерү уздырылдылар. Әлеге акция белән табиблар 15 октябрьдә күкрәктәге яман шиш авыруына каршы көрәш көнен билгеләп үтте. Әлмәт онкология диспансеры филиалына килгән ханымнарның күпчелеге укытучылар. Балаларның уңышы өчен борчылмый булдыра алмаган әлеге һөнәр ияләре аеруча стреска дучар ителә. Стрессны белгечләр нәкъ менә онкологик авыруларның сәбәбе белән бәйледә инде. Шуңа күрә акциядә катнашу өчен табиблар укытучы ханымнарны чакырганда инде. Бүгенге акция безнең направлена на раннюю, так сказать, диагностику имиләр шире буенча хатыннарны чакырабыз и сөйлибез, өйрәтәбез, үзләрен карарга, ширләрне запускать итмәскә, ну и чтоб все-таки обращали на свое здоровье внимание. Профилактик чара үз эченә ультратауыш аппараты ярдәмендә сөт безләрен тикшерүне һәм табиб-онколог консультациясын алды. Нәкъ менә шул эшне хатын-кызлар елга бер тапкыр башкарырга тиеш ди белгечләр. Республика клиник онкология диспансеры филиалы баш табибы Эльмира Асибатуллина сүзләренчә, профилактик тикшерү авыруны башлангыч стадиядә билгеләргә мөмкинлек бирә. Димәк, авыруны дәвалауга да мөмкинлекләр зур була дигән сүз. Профилактика керә обязательно здоровый образ жизни.
ашау проблемасы да обязательно здоровье, питание, шулай ук тәмәке тартуны ташлау, спорт белән шөгыльләнү, обязательно профилактика чарасына керә. И обязательно инде регулярно диспансеризацию үтү является в первую очередь профилактикой разных злокачественных образований. Акция барышында 35 әлмәтле профилактик тикшерү узган, аларның 8-ендә яман булмаган шыш табылган. Мондый чаралар алга таба да булдырылачак ди белгечләр. Сөт безләре онкологиясын булдырмый калу өчен белгечләр һәрдаим тикшерелеп кутырырга киңәш итә. Бигрәк тә 40 яшьтән узгач. Моның өчен мисал өчен халыкта диспансеризация программасы нигезендә эшләргә була. 50 яшьтән башлап 69 яшькә кадәрле хатын-кызлар әлмәт онкоүзәгенә мөрәҗәгать итә алар. Биредә алар шулай ук бу тикшерүне бушка уза ала. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Икенче ел рәттән Россиядә йөрәк астында яңа гомер үстерүче хатын-кызлар бәйрәме билгеләп үтелә. Бу чара Әлмәт хатын-кызлар консультациясендә дә узды. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Йөклелек шулай үтәргә тиеш, аны киләчәктә кабатларга теләк булсын. Йөкле хатын-кызлар өчен очрашу шундый исем астында узды. Бу чара тере аралашу форматында үтте. Бүген хатын-кызлар консультациясендә 1108 авырлы хатын-кыз хисапта тора. Аларның 120-сенә игътибар тагын да күбрәк кирәк. Аларны күзәтү өчен хатын-кызлар консультациясендә һәм бала табу йортында барлык шартлар да тудырылган, ди хастахана җитәкчесе. Табиблар да даими рәвештә йөкле хатын-кызларны тикшереп тора. Үзләрен дә, туачак баланы да контрольдә тота. Хотелось бы поздравить беременных, пожелать им хорошо доносить свою беременность, развеять все свои страхи и удачного родоразрешения и хорошего материнства. Өченче тапкыр әни булырга әзерләнеп йөргән Эльвира Галимова бүген бу чарада. Йөклелек ул шир түгел, аны рәхәт итеп үткәрергә кирәк, ди ул. Бер айдан Эльвираның гаиләсендә көтелгән малай туачак. В целом я впервые узнала о том, что День беременных появился в России, но это приятно. Я считаю, что вот все, что в жизни случается, все не просто так. Раз такое мероприятие произошло, я должна была сюда попасть, и я услышала слова, которые мне были нужны. Бу ханымнар бәби табырга әзерләнәләр. Кайсы беренче, кайсы икенче, я өченче тапкыр. Ничәнче тапкыр әни булуына карамастан аларга игътибар, күп уңай эмоциялар һәм тынычлык кирәк. Әлеге чараны ахырда психологлар уен белән тәмамлады. Һәрбер катнашучыга психологик карталар таратып, аларның хатын-кыз нәселе нәрсәгә өнди икән ачыкларга тырыштылар. Я думаю, для каждой девочки, которая находится в таком положении, ну, я их так называю ласково девочки, все-таки важно почувствовать какую-то поддержку рода своего, что-то бессознательное, какой-то от нас, от психологов, обратную связь иметь. Я думаю, какие-то страхи свои проработать. Все-таки, ну, когда ты идешь на такой ответственный шаг, как рождение ребенка, то, думаю, такие моменты для них очень важны. Уңышлы йөклелек һәм бала табу хатын-кызның иң мөһим имтиханы. Бу имтиханны бу ел башыннан бүгенгә кадәр 1453 хатын-кыз тоткан. Алар әни булганнар. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Башка темаларга шимбә көнне Бөгелмәнең Хади Атласи исемендәге 14-нче татар гимназиясендә татарча диктант язу чарасы булып узды. Әлеге белем бирү акциясендә укучылар, ата-аналар, татар теле укытучылары катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Быел бөтен дөнья акциясы 8-нче тапкыр уза. Әлеге чарада 20 ил һәм Рәсәй Федерациясенә караган 60 регион катнаша. 3 көн дәвамында барган акцияга бөгелмәлеләр дә үз өлешен кертте. Алар Рөстәм Галиуллинның Таҗетдин Ялчыгөл әсәреннән өзекне диктант рәвешендә язды. Бу диктант инде безнең 2016 елдан бирле барлык Татарстан һәм Рәсәй төбәкләрендә дә уздырыла торган акция. Шуңа күрә бүген без татар гимназиясына җыелабыз, укытучылар да килә, әти-әниләр дә килә. Инде кичә бу инде акция безнең 13-нән 15-нә кадәр үткәрелә торган акция. Шуңа күрә кичә генә барлык мәктәпләрдә ата-аналар белән, укучылар белән бу диктантны яздылар. Акцияга кушылучылар күп. Сәрия Хамидуллина диктант язарга дип Хади Атласы исемендәге гимназиягә Зеленая Роща авылыннан килгән. Татарча диктант язу чарасында елда катнаша. Бу төп чара булып тора, чөнки бергә аралашырга кирәк. Безне берләштерә. Бу чара безнең татар халкы өчен бик мөһим. Бөгелмәдә татарча диктант язу чарасында 500-дән артык кеше катнашты. Аларга әлеге акциядә катнашу турында сертификат тапшырачаклар. Нәтиҗәләр 2 атнадан соң билгеле булачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бүтін dünya татарша диктант акциясына Ознакай районы мәктепләре дә кушылды. Бу чара татар теленә кызыксынуны арттыру, әдәби телдә дөрес сөйләм һәм дөрес язу күнекмәләрен үстерү, орфографик һәм грамматик хаталар ясамыйча язу теләге уяту, татар теле белгечләрен һәм туган тел укытучыларын тагын да популярлаштыру максатыннан үткәрелә. Мондый чара шәһәрнең 2нче мәктәбендә дә зур оешканлык белән узды. Бу хакта тулырак алдагы видео язмада. Мәктәп укучылары кунакларны милли киемнәрдән саф татар телендә каршы алдылар. Өемдә дә, уранда да мин татарча сөйләшәм. Мәктәп директоры Регина Сөләйманова сүзләренә караганда, 2нче мәктәптә барысы 562 бала укый. Диктант язуның 1нче көнендә 30 укучы катнаша. Бу чара балаларда татар теленә карата мәхәббәт уяту максатыннан үткәрелә. Һәм инде барлык чит илләрдә торган татарларны берләштерергә дип үткәрелә торган чарада актив катнашабыз. Дөрес сөйләм, дөрес язу буенча үз белемнәрен сынап карарга укучылар белән бергә төрле яшьтәге район халкы да катнашты. Әлеге минутларда катнашучылар диктант язуга керештеләр. Язма эш Таҗетдин Ялчыгылның васыят әсәреннән үзек буенча бара. Текстны 28 ел хезмәт стажы булган татар теле һәм әдәбияты укытучысы Светлана Алтынбаева укыды. Кызыл юлдан, баш хәрефтән. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Киттек. Мин Татарча диктант язу мәйданчыгында районның барлык 23 мәктәбе дә теркәлде. Акциядә 1026 кеше катнашты. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.